Милләтемнең бу кадәр зыялы кешеләр арасында чыгыш ясаганым юк иде. Ләкин мин күп сүзләр, күп сөйләп башларыгызны арттырмам. Мондыйрак әсәрләр. Гасырларны көйгә салып җырласам, татар кем ул икәнен аңлыйбыз. Тагы да болай. Дөньяга килеп тә Раббын белмәгән, тарихны укып та гыйбрәт алмаган. Синең дә гамәл дәфтәрең терелер бер көн, урының җәһәннәмдә җәелер бер көн. Ашаргам юк дигәндә дә рухым юк димәгән татар. Синең дә гамәл дәфтәрең һәрчак балкыр, һәр көн урының җәннәттә җәелер бер көн. Нәкъ Риза Фәхретдин әйткәнчә, без бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр һәм башка милләтләр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләтбез. Дөньяга матур күз белән карасаң, бик матур. Ә начар күз белән карасаң, бик начарлык анда күп. Ләкин бер ислам галимнәре әйткән бер хакыйкать бар. Бер милләт башкаларга нәфрәт, ачу белән карый икән, ул милләт һич кенә дә бәхетле булып яши алмый. Менә минем милләттәшләрем, сез. Төрлечә караш. Һәм бу табигый. Никадәр күбрәк төрлечә караш бар икән, димәк, без ныграк хакыйкатькә, дөреслеккә якынлашабыз. Ләкин мин бөек татар халкын, ул бөек халык, кәмсетелгән, бүген рәнҗетелгән дип менә шундый ни туа, образ туа читтән тыңлаганда. Безне бер генә кеше дә күтәрә алмый. Урыс безне күтәрмәгән, урыс та безне батыра алмый. Без үзебезне генә үзебез күтәрә алабыз һәм үзебез үзебезне бик оста итеп батырабыз да. Шуннан соң менә кино карадык бит инде. Аллага шөкер, иң башта шөкер дияргә кирәк. Бөтен нәрсәне дә эченә ала алган кинофильм әле дөньяда чыкмаган, андый фильм юк. Ул бер кырыйны гына чак кына күрсәтергә может. Нинди генә яхшы фильм булса да. Гаҗизлек Коръән Кәримгә генә хас. Гаҗизлек аз гына сүз белән күп мәгънәләр бирү дигән сүз. Ә менә мин татарларның хәле Россиядә башкаларныкыннан Аллага шөкер дим. Урыслардан да без яхшырак, рәхәтрәк яшибез. Менә сезгә мисал әйтимме? Менә сез Уфаның тирә-ягында ничә шәһәр беләсез? Спутниклар? Мин биш-алты спутник шәһәр беләм. Менә тегесендә Восьмой Март, менә тегендә Зубово, менә тегендә Нагаево. Затон. Затон артлары һәм башкалар. Менә шунда беләсегез килсә, һәрбер спутник шәһәрдә 85 проценты, кайчакны 95 проценты гел татарлар. Менә мескен татарлар күрәсез ничек яшиләр. Бер дә мескен түгел без. И андый образ создавать итәргә кирәкми. Аллага шөкер, безнең галимнәребез белән дөнья тулган. Сагадиевларыбыз ана Америкада да хезмәт итә. Ә инде тел дигәндә сез үзегез дә аның бөтен серен беләсез. Акчуриннар тел кирәкми икән дип әйтәләр икән, сез аларга исегез китмәс. Менә борынгы гарәп табышмагы бар. Мәкале. Кем белми, ул аны инкар итә. Белмәгәч ул Акчурин аны инкар итә, ул аны. Урысча сөйләде. Әйе, әйе, инкар итә. Һәм безнең менә уже оныкларыбыз да татар телен белмичә үсәләр, алар аны инкар итәләр. Бу, әлбәттә, бик ачы, җанны өзгәләгән нәрсә. Җанны өзгәләгән нәрсә. Ләкин ул диңгез кипмәячәк, татар бетмәячәк. Бу хакыйкать. Әле татар дигән сүздән дә, телебездән дә өстенрәк бер нәрсә бар. Ул рух. Рух бөтенлеге булса, рух көче булса, ул татар әллә ничә гасырлар, әллә ничә мең еллар һәм кыямәткә чаклы барачак. Менә һәммәбезнең гомере кыска, ләкин милләтнең гомере кыямәткә чаклы барачак. Аның рухы бетәчәк түгел. Чөнки без, Аллага шөкер, аз санлы халыклар арасында түгел, менә күп санлы халыклар арасында бер урталыкта инде дигәндәй. Мин менә бер генә дә депрессиягә китәсем килми. Яшьләр турында сез кайгырмагыз. Яшьләр һәрберебездән, һәм сездән, һәм миннән тары бөртеге чаклы акыллырак, Һәм бөтен нәрсәне алар менә дигән чыгынты ясыйлар. Это мы уходим, уходим архаизм в историю дигәндә. Әлбәттә, милләткә яхшылыкны калдырырга кирәк. Ләкин иске фикерләрдән дә арынырга кирәк. Иске фикер ул тотыккан кадак кебек, тартып чыгару кыен. Менә мин татар иҗтимагый үзәгемне, татарымны яратам, минем йөрәгемнән татар каны ага. Ләкин мин бер 40-50 ел беләм Татар иҗтимагый үзәк. Мин әле җитәкләшеп Еникеев абзый белән дә йөргәнем бар һәм аның да нәсыйхәтләрен ишеткәнем бар. Мескенләнүдән туктарга кирәк. Җир йөзеннән мәгърур атласаң, мәгърур күренсәң, мәгърур булачакбыз. Мин сезгә, һәммәгезгә шәрифият телим. Кадер-хөрмәт телим. Үз үзегезне Ислам галимнәре әйткәнчә, үзегезне очсызга сатмагыз. Кем үзен очсызга сата, менә безне шулай иттеләр, менә болай иттеләр, болай иттеләр, ничә подобно. Һич кенә алай түгел. Безнең тәкъдир безнең кулларда. Урыс батыра алмады да, батыра алмаячак та. Күтәрелмәде дә, күтәрелмәячәк тә. Менә минем әнкәй 83 кә чаклы яшәде. Мин урыс авылында үстем. Минем әнкәйнең мәҗлесенә урыс марҗа хатыннары киләдер иде. Ай, Милихаят апа, как прекрасно дип әнкәйнең мәҗлесендә, Коръән мәҗлесендә дога укыйлар иде. Һәм әнкәй дә миңа бик күп тапкыр әйтте, улым, иң ышанычлы, иң көчлесе ул, безгә инде урыслар белән аралашып яшәү дип. Мин аның тәҗрибәсен үткән кеше. Ә без еш кына җыелабыз да мескенләнәбез. Зарланабыз. Мескен кешене бер җирдә дә кадер булган юк. Аны кадерлесенә түгел, әйтә, типкәләп йөртәләр. Бу хәлгә милләтне төшерергә ярамый. Без мәгърур халык. Татарның даны соңгы 10 елда гомумән балкыш булып китте бөтен дөньяда. Мин шуңа сөенеп бетмим. Теге борынгы хәсрәтләрне, обидаларны онытыйк. Ләкин борынгы бабаларыбыз белән дә мактанып яшәмик, бүгенге балаларыбыз белән, бүген үзебез белән мактанырга булсын. Үткәннәр белән мактану эше әллә кая китәлмәс. Рәхмәт үзегезгә. Мин сезнең берегезне дә күңелен җыртасым килми. Ләкин мине алдыгызга килеп баскач, менә йөрәгемдәге кайнап торган хисләрне әйттем, сөйләштем мин. Һәрберегезне яратам. Һәрберегез миңа нык кадерле кешеләр. Сез бер җәмәгать догасы кылып, милләт өчен яшисез. Ләкин белегез, сез кичергәннәрне сез миннән дә күбрәк кичерәсез. Сез бик күп газап та кичердегез. Ләкин мин сезнең алдыгызда теге акылрак кыланган булып кыланырга тырышмыйм. Менә эчемдәге ничек, тышымда шулай. Мин сезне яратам. Рәхмәт.